Аш ашқа урыны башка. Сәлам дуслар, барлык ашларыгызны калдырып торыгыз. Аш пешерергә өйрәтү өчен ТМТV телеканалында тәмле креш. Һәм инде озакка сузмыйча бүгенге безнең кунакларыбыз белән дә сезне әлбәттә таныштырасым килә. Монда саны китсәң бик зур бер исемлекдән санарга кирәк икесендә. Чөнки башлык шуннан. Алар икесе дә Кәрим Тинчурин театры йылдызлары, актерлары, артистлары. Алар безнең теле йылдызлар. Бик күп менә шундый эчтәлекле гүмән җанлы хастасыга китерә торган мәгънәле кинолардан, инвестицияларны күреп, төп рольләрдән күреп беләсез. Шулай ук әлбәттә беләсез әле аларны матур-матур җырлары аша да дип әйтик. Гүмән иҗатта кайнаучы, иҗат белән яшәүче йылдызларыбыз бүген тәмле крәштә. Иң беренче мин уң якка карыйм да, уң якка карыйм. Чынлап та Татарстанның ат казанган артисты Зәләйлә триосының бер солисты булган. Һәм инде әйткәнемчә, кино театр йылдызы, әле авторы башкаручы Казан кызы Зөлфия Валиева монда алкышлар кирәк әдәттә. Исәнме, хәерле көннәр. Күрүмә шын күңелдән шатмын сине. Үзебезнең аш сүгелмәсендә кухняда. Аллага шөкер, күпме хыялландым мен, кайчан чакырылар икән. Ашарга бит мин шул хәтле пешерергә яратам. Ашыга бик уста. Ниһаять, бик зур рәхмәт сезгә. Зөлфия, нәрсә? Үзем әйтмәсәм әйтмисең инде, нәрсә бу дим кулыңда? Сәлам дустым, бир кулыңны. Без Курчак театрынан түгел әлбәттә, без Тинчурин театрынан, ләкин без буш кул белән килмәдек. Бу шундый беләсеңме, бик акыллы ат бу. Күрәсеңме? Күренеп тора күзлек булгач акыллы. Күзлек кигән. Шуңа күрә ат елында, ат бит үзе бик көчле җанвар. Шуңа күрә ул кечкенә түгел, бар бит шундый әйтәм, я көч, я акыл. Бу атта көче дә бар, акылы да бар. Менә без сезгә шушы елда зирәк, акыллы булырга телибез һәм көчле булырга телибез. Чәчәк атыгыз матур булыгыз. Бу ат гади түгел. Бу шарфы бар күрдем. Шарфының артында кечкенә генә бер серле кесәсе бар. Ул кесәсендә юк. Бу акчадан әйбәтрәк. Юбилей концерты. Сәламләйсән. Сәламләйсән һәм Зөлфия инде монда. Менә булат. Сезгә бүләк. Бик зур рәхмәт Зөлфия шын күңелдән. Һәм инде икенче бүгенге крәшчебез, чын мәгънәсендә крәшчебез, чөнки күреп торам моны шундый алып гәүдәле җиңнәрне сызган. Зөлфия әйтмешли, Кәрим Тинчурин театрының әйдәп баручы артисты һәм герое, лирик герое диләр бит әле. Ирек Хафизов, Ирек. Хәерле көннәр. Сән Аллага шөкер. Я, инде нәрсәдер сорашканчы сездән мин күрәм. Бик татлы күчтәнәчкә икән безне бүген. Күчтәнәчкә миндә әйтеп киткәнчә, Зөлфия әйтеп киткәнчә, сезнең тапшыруга күптән эләгергә хыялландым. Шын. Караганда бармы? Караганда бар әлбәттә. Менә бит. Мин әйтәм, кайчан чакырырлар икән, Булат белән янәшәдә басып, мин дә кайчан да булсам, бер тәмле ризык әзерләрмен икән дип хыялландым. Һәм әлбәттә мин бүгенге тапшыруга буш кул белән килмәдем. Үзебезнең Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрыннан кечкенә генә буклетлар безгә 80 яшь булып үтте. Шулаймы абылай 80-гә бердә күрмәдем. Менә бу бүләкләр сезгә. Рәхмәт. Һәм әлбәттә инде чәй эчкәндә безне искә төшереп, менә сезгә хәләл тәмле чәкчәк алып. Ай, рәхмәт. Булары белән әле бүген без хәтта кимә мин күрсәтәм. Чәй дә эчәрбез дип уйлыйм. Чәкчәк белән әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Азын сүзнең кыскасы, күреп торасыз, безнең тапшырыбызның шарты бер. Айрым бер вакыт эчендә айрым бер төрле ризык әзерләргә. Я беренче аш, я икенче аш, я ниндер анда белмим, камыр ризыгымы, ансы инде сезнең эш, минем эш тапшыру ахырында сезне гомумән бәяләп, тапшыру вакытында да әле ничегрәк эшлисез, оста башкарасызмы, вакытында сыешасызмы, гомумән аппетитлеме сезнең бу ризыгыгыз, һәм шуннан капаргач тозы җиткәнме, балы бармы, я барысы да урындамы дип үзем нәтиҗә чыгарып, берегез җиңәчәк, ә берегез икенче урын алачак, шулай ук монда өченче урыннар юк. Монда бер икенче урыннарга кемдер җиңә, кемдер җиңүчегә алкышлый. Ансын мин алкышлармын. Карар без әле билеләргә ашыкма. Мин беләм Зөлфия ашсыга бик оста. Шуңа күрә иң беренче нәрсә ризык пешерәсен әйтәчәк Ирек. Мин бүген бик тәмлеләп салат әзерләячәкмен. Аңлавымча салатта булачак. Салатта юк, ашыкма Булат, салатта булачак безнең ананас, чеснок, Сарымсак инде ул. Сарымсак, сарымсак. Нишаба. Аннары сыр, тагын майонез. Бар. Майонез алып бирәмен монда инде. Калганнар барысы да бар. Алма. Алманы
Күрербез, Алла Нәрсәдер берсе шәкербез. нәрсәдер шәтербез. Яхшы. Бауырдан. Иң Бауырдан, мөһиме бит монда бауыр. иң мөһиме без бауырдан бүген үзебезнең тамашачыларыбызга бик кызыгып карап торачаклар, тәмле бауыр кыймак әзерләячәкмен. Кыймак ашыйсы Аны бит мин әзерләмәкче идем. Ай, Зөлфия булмады, шул булмады. Нишләрмен икән? Аңлашылды, Ирек. Хәзер без Зөлфия мәсьәләсе белән шакатыр. Зөлфия аш суга бик оста дип минем укыганым да бар, ишеткәнем дә бар. Бәле, алдан мактан. Әйтәгер шулай ди, мин дә кухняга чыкканым юк, өйгә кайткач дип. Юк, әлбәттә мин пешерергә бик яратам. Мин артистлыкка китмәсәм, мин әлбәттә пешекче булырым. Әйе. Шанам. Менә бу продуктларга башта күз салыйк әле. Монда нәрсәләр бар безнең? Монда бауыр, ананас, монда яшелчә, Помидор, помидор, кыяр, алма. суган, борычмы? Сыр да бар. Синдә сырың бар. Ирек кыймак ясый. Бауырдан әлбәттә иң популяр ризык инде аны кыймак име? Кыймак тортлар да Ит тарткычтан чыгаралар да, ит куяр тортлар Әйе. синиләр яшьләр. Мин бәлкем кечкенә генә пирожки пешерәм. Бөккән шикелле. Эченә Бөгәбез инде. Әйе, бөгәбез. Эченә бауыр белән пешер, суганны кыздырып бергәләшеп. Ала серләрне әйтеп тормыйм, анысын күрерсез. Аңлашылды. Синеке булачак пирожки. Һәм инде берәр салатмы шунда, шундый берәр. Берәр нәрсә салат булырсың. Булды, аңлашылды. Менә сезгә мин уңышлар теләп калам. Һәм сезгә әлбәттә зур ярдәм итәчәк Булат дип уйламагыз. Мин әлбәттә ярдәм итәм сезгә мораль яктан. Зур ярдәм итәчәк. Менә бу безнең табалар, савыт сабалар. Алар барысы да безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Игездә интернет бардыр бит. Бардыр. Шуңа күрә бүген кайткач беренче эш иттереп, Кукмара дигән сүз ия. әйе, җыясыз да Их, безгә бер вагон мара. Җырла курыкма. Эх, Кукмара, Җырла Кукмара. башлык әлешне. Ярагаймасын ара, сагынырсың сарыга йөрсің, читләргә китеп кара. Бу җырыгыз өчен мә сез молодцы, афәрин, менә беренче тапкыр җырладылар. Бу җырыгыз өчен булса да инде безнең спонсорлар бездән сезгә тагын өстәмә эш таба булачак. Киләчлек. Аллага илга. Хәзер әйдәгез эшкә керешегез, җиң сызганды инде Ирек, сине җиң сызганасың юк. Кем нәрсәдән башлый, нәрсә эшлибез, мин ярдәм итәм әйткәнемчә. Булат, мясорубка ит тартыргыч алып килеп куйсаң, иң беренче эш иттереп. беренче. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шуннан башлыйбыз эшне алайса. Мин камыр басам. Яхшы, сиңа кирәк булачак. Ит Бу тарткычы. савытка Бар, ярый. савытка басырга ярый, сиңа ында бит аламын мин. Син сулагай менә. Сулагай мин. Сулагай кулы бит. белән. Язам. Султыкка кремылтык. Юк. Ая. Талантлы Юк. кешеләр барысы да сулагай булалар. Сулагай. Әйе. Булай димә Талантлы Булат. кешеләр. Язуында сул кул белән язам. Аңлашылды. Башлады эшне, эш дигәннән син үзеңә күрсәтмә. Миңа бит камыр басып җибәрергә кирәк. Менә минем камырның сире нәрсәдә? Мин Нәрсәдә? күкәйне аерым, сарысы аерым, агыс аерым мин. Менә карап торыгыз. Шулаймыни. Ә мин идәгел камыр басам, икесен бергә кушып. Барып чыкмый шуңа күрә. Менә Булат карапты, мин сине өйрәтәм. Түгел икәнсең Мин дип сине әйе. өйрәтәм, күрәсеңме? Менә аның сарысы аерым. Аерым. Монысы Җитте аерым. берәүне, яхшы. Әйе. Так. Так, монда без Аннан хәзер әз генә, агына әз генә Писүк кашык салабыз. писүк салып. Әз генә бер кашык тутындырды. Юк, үз әйбәт булырга тиеш. Так. Басасың. Йомыркасы. Бу рецептны каян өйрәндең? Сине әбидең өйрәткәнен мин беләм. Минем Казанда яшәгәндә. бик оста апам бар. Әйе. Ул төрле безнең Казанда танылган бик әйбәт кибетләрдә эшләде, пирог пешерә торган кибетләрдә. Так. Менә шуннан мин аның сырын белеп киттем. Аерым Сарысына саласың туз. Менә булай. Туслар юк. Карагыз сез, кара, зинһар ишемдә күренмәсәйме? Карагыз, чынлыкта Күрәсеңме? хуҗабикәләр. Бу бит бөек сер. Апасы бит аңа әйткән булган. Зөлфия сеңлем, беркемгә дә шишмә бу серне. Зөлфия. Булат. Башта бөтен Ә, Зөләйлә белә- кызлары белгән, аннан соң инде аларның гаиләләре. Ул татарларда беләсеңме шундый әйтем бар. Менә камырның берәр әйбәт ризык пешергән хатын кыз име, ул серне ачырга теләми. Кул китә дигән сүз бар. Син аны ишеткәнең бармы? Әйе. Менә син аны бөтен серен ачып бетерсәң, аннары үзең әйбәт итеп башкара алмыйсың дигән сүз. Шулаймы? Ләкин мин аңа ышанмыйм. Шуңа күрә мин бөтен дөнья белән бүлешәм. Белсеннәр барысы да. Әйе, хәзер Әйбәт. апаңнан Сарысы эләгәчәк аерым. сиңа. Да. Сарысы аерым. Тагын онытылып китә хәзер. Монсы карап дөрә кирәк. Бу беләсезме? Бу Әйе. щупря. Шүпрә. Кыры шүпрә. Ләкин дип гади атала. Кыры шүпрә. француз Әйе, без щупрясы. аны бераз гына шылатабыз. Без аны чылатабыз да суда. Менә монда. Бөтенесен бергә. Бер генә минут. Монда сөт салып, сөт. Әсет юк ди менә бүген. Нишләп юк? Юк. Суда. Үзең белән алып килергә иде. Әйдә су салабыз. Сөт әшеде.
Су салабыз. Әйдә, Бирегез су салабыз. миңа су бармы Бар, менә сугыз? су бар шин. Монда ие шүпрә белән. Менә шүпрә әз генә кабарып китәргә тиеш. Без аны әз генә 1 секунд ярамый. көтәбез дә. Бу су ярыгын салабыз бергә шүпрә Кыш белән. берәсе белән салырсың. Аннары сыйыкмай һәм тиз генә матур итеп басып җибәрәбез. Бу икесен бергә кушасыңмы соңна? Аннары кушабыз бергә. Менә бит. Бардыр инде, бардыр серләре. Яхшы без ирек сер белән чыгарыйк. Минем бавыр әзер, суган әзер. Ит тартыргычтан тартырга иде. Син инде кыймак пешерергә дә әзер бул. Әзер. Яхшы, менә бу ит тарткычтан Ие. чыгарабыз сине. Бавырыңны. Аннан соң Минекен кыймакка түгел. төшербез. Ну аңлашылды. Зөфия ирек, сез бүген монда кемдәшләр икәнен инде аңлагансыздыр. Бер-берегезне җиңәргә тиешсез, ләкин мин беләм, сез бит инде иҗат юлында бергә башлаганнар. Гомумән, укырга бергә кергән 5 ел, ничә ел укыдыгыз сез? 5. 5 ел бер-берегезне түзеп, бер-берегезгә ярдәм итеп, бер-берегездән күчереп, укыдыгыз менә шул хакта һәм сезне Тинчурин театры өчен әзерләгәннәр бит махсус бер коллективта эшләр өчен аннан соң. Гомерегез буе. А? Ие. Башта кем сөйли? Менә 93 елда танышкан Игайым булат. Укырга кирдегез. Зөлфия белән укырга кердек. Шуннан бирле 20 ел буе бер дә аерылышканыбыз юк дисәң дә була. Гел бергә, эштә дә бергә, өйдә дә бергә, Аллага шөкер бит. Өйдә бердә дип инде Күршеләр бит без Аллага. домда торасыз, Бер бер домда. домда. Күрше подъездда Зөлфия 2нче этажда, мин 1нче этажда. Шуңа күрә Аллага шөкер бик матур итеп бергәләшеп яшибез, иҗат итәбез. Буна кайырышасыз инде. Әлбәттә. Гел Балаларны бергә үстерәсез. балаларны бергә үстерәбез Аллага Аллага шөкер. шөкер. Барасы бар бүген баланы сия кыртып калдырсам жарыймы ул дип. Нәкъ шулай, нәкъ шулай. Әйе, шулай. Бер гаилә була бейме? Әлбәттә. Әйе, укыдыгыз 5 ел, сезнең белән тагын кемнәр укыдан да аңлашылды. Зөлфия менә хәзер без белгәннәре. Тормыш чәчәге. Минем тормыш чәчәгем Гөлчәчәк. Гөлчәчәк, ие. Аннан безнең Харис Хөснетдинов, Алмаз Фатхуллин, Фернат Насыбуллин, Зөлфия Гүзәл Гайнуллина. Гүзәл Гайнуллина. Тагын бер җегетебез Әлмәттә бар әле, Фазыл Насыбуллин дигән. Укып бетердегездә сезне аннан соң шул ук Тинчурин театрында калдырдылар. Битегездә Безне алдылар Тинчурин театрына. Безне әлбәттә барыбызны да алмадылар. 1-3-4 кешебез төшеп калды безнең. Иң Ләкин талантлылары бөтен бар. иң талант. Алай дип әйтмәсәм мин, режиссерның карамагында торган бөтен кирәкле күз алдында кешеләр торган. күрәс күз алдында торган кирәкле кешеләр күрәсең инде без инде калдык театрда. Монда бернди Булат та нидә юк инде. Монда юк, Булат белән юк. Талант кына. Әйе, менә безнең курсыбызны әйтергә кирәк инде безнең җитәкчеләребезне әлбәттә. Әлбәттә. Ул безнең баш режиссерыбыз, театрның баш режиссеры Рашид Загидуллин, театрның халык артисткасы Тәслимә Файзуллина һәм Зөфәр Харисов. Менә безнең эш остазыбыз бездән артист Бездән артист ясадылар. ясадылар диген. Әйе, менә шул. Яхшы. Менә барбыр укыган чакта бит ниндидер көндәшлек булгандыр бит. Неужели булмады инде менә? Буның яхшырак килеп чыгамынсы дип, андый бит инде бары көндәшлек бар. Булат. Роль кемгә бирделәр икән? Бирмәсәң, нишләп аңа ул роль эләкте, ә миңа эләкмәде дип, ә? Шанасыңмы юкмы, без укыганда да бер тату гаилә кебек яшәдек. Чөнки без 6 егет, 6 кыз идек. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп, бик матур итеп кенә яшәдек. Көлмә. Әле безнең үзебезнең дежур торучыларыбыз да бар иде. Без көндез институтта укыганнан соң 3кә театрга киләдер, әйеме? Әйе. 3кә театрга килгәчтен безнең дежур татарча ничәгә була? Дежур инде, дежур. Әйе, дежур. Дежур Менә шул кеше. кешеләр бер ипи белән бер батон алалар, без студент заманында, әйеме? Аннары самавыр белән чәй куядыр, якташ килгәчтен ипи батонны бүлешеп, шулай иттереп чәй эчәдек. Ну менә бит, алысы халыкта йөргән булар шундый имеш. Алар көнләшә икән, бездә монда икенчелек бар икән дигән булып. Көнләшәбез инде, Көндәшлек бар икән дип. көнләшәбез, яшерәбез генә артистлар бит инде барысын да әйтеп бетермиләр бит инде. Син сөйлә. Менә Булат, дөрес хәлме инде бу? Менә хатын-кыз килә монда пешерергә, аны ир кеше белән куялар ярышырга. Дөрес хәл түгел бит Әлбәттә, инде. ир җиңәргә Миңа мөмкин оят бит инде, оят миңа. Менә хатын-кыз буларак, ничек инде мин ир кеше белән Мин аны җиңә алмыйм инде дип, әйме? Юк, аннан түгел. Бу менә. нәрсәгә ышана инде ул дигән, әйме? Ул бит тырышып, күрәсеңме син? Тырышам бит Зөлфия. Ирләп, пешеп, тырышып эшли ул җаныкаем. Эй, молодец инде. Тырыша. Гөлчәчәк сөенер инде карагач. Гөлчәчәк сөенер. Сез бит инде менә әле киноларда бар, шундый кино язмышлардан узмыш юк. Ир хатынны уйнаган рольләр, шулай бит. Хатын, ир, тәлгать, хатын, әйе. көнләшү ул нәрсәдер бармы анда менә шундый. Театр кешесенең гомумән бит инде хәләл зифетләренә дип әйтик, тормыш Мин әйтим әле. Әйтим әле Булат. Сарымсак чыгарган бармы соң бу әйтеп? Бар Булат, бар. Сиптерде. Шулай әйтә ул. Шулай әйтә. Ага, так. Ананас яна син сарымсак. Әйе, Я, менә көнләшү булды. юк, көнләшү юк. Көнләшү, туктале. Мин әйтәм. Синеке мин юк, әйтәм. Гөлчәчәкнең Туктале. көнләшү юк ди. Синеке Тәлгать. әлбәттә юк. Ә без бит язмышлардан узмыш юк киносында, анда бер сәхнә бар иде. Без анда минем ирем белән, әлбәттә инде кинодагы ирем белән, ирек белән без анда
йоклыйбыз. Бер одеял астында ятырга туры килде. Шын деген. Ярый әле, без бит аны төшердек. Безнең бүлмәдә Тәлгат белән бергә йоклый торган Караватта. Шында. Менә нишләмәк кирәк минем иремә Тәлгатка? Нишләсен? Ул бит мишәр, Тәлгат. мишәр. Үзе көнче. Түзде инде нишләп? Менә 15 ел Йоттың бай. торабыз. Йотты инде кая барасың, кая барасың. Ләкин без одеял астында киенгән идек спортивный костюм. Аларны шише бетермәyin Бөтенесе шалбардан, свитерлардан киенеп. Менә шуңа күрә Ышандык. Без Ие. барыбызга ышандык әлеге Ышансаң. сүзләргә. Шундый алар Так. артистлар, шундый яйган. Яхшы. Менә мин сарымсак саттым булат, әйеме? Аңладым. Алдым кулыма сыйыр. Сесне сарымсак сатканнарын беренче күрәм гомеремдә. Менә чыгарткыч тёрка берсәң әйбәт булыр иде. Синеке дә бар ул. Бармы? Әле кайракта тор, менә кул астында. Бик зур рәхмәт. Менә хәзер сыйырны чыгартабыз. Менә ирисеннән чыгар, я мәгълүм. Синең кухняда бит не булганы юк ахрысы. Син Бар. карыйсың кайсысы икәнен дә икенче кешеләр. Иресеннән мотор булмас димәле мин. Син вагырагыннан. Вагырагыннан ие булат. Юк, синең бу саат эшләгәнең бармы бер тапкыр? Бар. Кухняда синең ролең нинди менә? Сез икегез дә театр артистлары. Икегез дә эштә. Икегез дә кайткач монда була алмый шул теге. Мин хатын арып кайттым дип әйтергә. Юк. Алай әйтеп булмый, мин подсобник, урыс әйтмешли. Ярдәмче. Ярдәмчел. Шеф-повар хатын инде. Шеф-повар хатын, ие. Мин нәрсә теге подсобникка бит инде поварга нәрсә кирәк? Бәрәңгәр Бәрәңгәр шин. Савыт-саба җуасың Ие, аркадан. Менә сыйыр чыгартырга дишәләр, сыйыр чыгартам. Шуңа күрә хатын ясаганны карап турып истә калдырам да, шуны ясарга тырышам. Менә хамында Зөлфия битнесен сирен шишә. Булар. Ире. Савыт сабакта түгел, ул идән дә җуа. Теге Харис Хөснетдиновның үпкәләп йөргәнен сөйлим әле. Сөйлә. Бер заманны безнең Харис Хөснетдинов, безнең курсташыбыз, инде артист, ул бер общежитиедә яшәгәч, тулай торакта бер көнне кергән ирекләргә. Шулай күрше Ни әйтәм, керүгә Анда раковина. артқы санын туңкайтып, ирек идән җуып маташа икән өендә. Идән түгел, Нәрсә? посуда иде ул. Савыт саба иде. Савыт сабаны ире җуасыңмы син шулай? Туктале, идән Юк, җуып син анда. безнең бит анда керүгә, ишекне ачып керүгә, Кухня. раковина турадыр. Саута. Харис Күрәсең ишекне кергән ачты. сайын, күрәсең кергән сайын ирек шул савыт саба җуа торган була. Алай Малай юк бер түгел. заманны Харисның хатыны күреп ала моны. Ирекне шулай еш савыт саба җуганың Хариска бит әйтә башлый. Менә ирек Я савыт Харисның саба. хатыны ничек күрәсең әле? Харисның хатыны күрде, аны Харис күрмәде. Харисның хатыны ничек күрде икәнсең әле монда? Амбо! Монда бөтен теге серләр шишә башлады. Бәлкем бурында туктатырга Менә кирәктер инде бу ирекнең сөйләүләрне. эшчәнлегеннән, ирекнең ярдәмчеллегеннән шуны әйтәсем килә мин. Ул Гөлчәчәккә бик булыша. Эш малай үстерәләр бит инде. Шуңа күрә Гөлчәчәккә үзенә генә читен. Ул үзе дә бик тырыш хатын. Ә менә ирек аңа бик булыша. Юк, соңда нәтиҗәдә Идәнендә җуа. Харис савыт саба җуа башладымы соң инде? Харис иреккә әйтте каты гына. Син малай Тагын бер тапкыр. хатыннарны аздырып йөрисең. Ник эшлисең син? Ник савыт саба юасың дип диделәр. Шулай Сезнең анда бер авыл кебек инде. Авыл, Алла. Авыр икәнсең. Юк, нормаль. Әйбәт, Аллага шөкер. Я ирек хәлләр Була. әйбәт. Карале сез һаман ирекне кайгыртасыз. Мин калышам бит инде. Таба куярга кирәк. Таба куялы миңа. Сиңа таба куябыз хәзер. Күк мара табасын анда. Кыздыргамы бу? Кыздырга. Син нишәтәсең бу Май бавырын? салып, бавырны башта кыздырам мин. Әйе. Суганнар, кишерләр салып кыздырам да. Аннары ит тарткычтан чыгарабыз Алла бирсә. Бу пирожкиның эчендә була торган иде. Син башта бавырны пешерәсең. Пешергәч кыздырасың, кенә, әйе. Аннан соң гына ит тарткычтан чыгарабыз. Синеке киресенчә иде. Әйе, киресенчә. Яхшы, инде гаилә дигәч менә эш, малай, эш, ул үстерәсез. Инде улы улым мәктәпне тәмамлый дип әйттең. Улым 10 класста, тагын 1 елдан Алла бирсә. Улай әйтмәссең дә менә әйтмәссез дә бер дә 60 яшь дип. Хәзерге вакытта 80 иде бит әле. Театрның 80. Я бик киметтем инде бераз 20 елын. Тапшырдың ахырына Яшьте бик иртә өйләнгәнсез. Әйе, Беләм инде. 20 яшьтә өйләндем. Ай. 20 яшьтә өйләндем. Гөлчәчәкне берәр савыт киткән булса, нишләр ул хәзер? Шуңа күрә тизрәк Аны алып электергән киткән. булса берәрсе. Бетчәчәк нишләр Анысы иде? да бар, анысы да бар. Әйе. Эш малай берсеннән берсе талантлы дип әйттегез инде бигрәк тә Ие, улы малайыбыз икенчесе кызыл аттестат белән музыка мәктәбен тәмамлады. баян. Баян буенча. Лауреат инде лауреат. Лауреат городской, күп конкурслар буенча стипендиат мэры булды. Икенче улыбыз Ислам шулай баянда уйнады. Нишләп әйтмисең Мәскәүгә барганын, Медведев янына? Әйдә, менә сөйләле, менә ул күрше хатын бөтенесен белә бит, күрше хатын. Булат. Карап кына торган уллары нәрсә Ирек аны сөйли белми ни өчен? Чөнки ул мактанчык түгел. Әйдә, син сөйлә. Менә мин аны мактасам әйбәтрәк Мактале аның улын. Аннары бәлки ул мине мактап җибәр шулай.
Яхшы. Макталы Ылы малайлары, ылы малайлары, Ранис исемле егет, менә дигән тырыш егет. Ул инде бөтен төрле конкурсларның лауреаты. Ниләр, халыкара конкурсларында. Республика конкурсын инде ел сайын алып барды баянчы буенча. Инде безнең шәһәрнең баянчылары Ранистан куркып тордылар. Конкурста Ранис килсә бетте, беренче урын анда гына. Анда гына. Шуңа күрә ни, хәзер мәктәптә бик әйбәт укый. Аллаһка шөкер. Медведев дигән син кая? Аны нигә? Мәскәүгә, Кремль чыршысына, теге бәйрәмгә инде, яңа ел бәйрәменә аны җибәрделәр. Медведев яна барып эпитемия күрсәткәнме инде? Биеткән Медведевне. Бийтеп кайтты. Биетеп кайтты. YouTube'та бар карарсың. Безнең җегет. Медведевне биегәнем бар. Биегәнендә шул. Шунда инде ул. Менә бит. Менә бит бар. Шулай. Әйе. Булат миңа тагын бер таба кирәк. Юк, булачак сиңа табасы да булачак хәзер эме. Мин әле беләм, улы ишәп сөйләп бетермәдем менә. Баянда уйнап бетергән дә, баянын илтеп тапшырган. Раниска хәтта музыка мәктәбенә аерым Ранис өчен әйбәт баян алдылар. Итальян баяны бар, ул Гурини дигән конкурсларда катнашыр өчен. Бик кыйммәтле баян. Кыйммәтле, бик кыйммәтле баян. Ул баянны хәзер өйрәнде. Әйбәтләп өйрәнеп бетерде дә, хәзер инде бөтен Баян җал итә. Бөтен хәлен баян җал итеп тора. Мәктәптә әйбәт итеп укырга юнәлтте. Баян буенча китмәде инде. Рәхмәт. Әти, менә синең дипломың Кызыл мәктәпне, кызыл дөресәләге мәктәпне бетерү турында дип, музыка мәктәбен. Күз күрриңдән син Алла бирсә әле бит алда егылар. Әйе. Менә егыларны биргәч аннары. Улым егыны әгәр дә яхшы бирә алмасаң, кире баянга әйләнеп кайтасың дигән сүз булгандыр инде бу. Юк, инде күз күрер Алла бирсә. Күз күрер инде нәрсә килеп чыгасын, монда нинди салат, нинди бавыр, хәзергә тәмле крәштә реклама. Дуслар, безнең монда Зилфиянең бавыры пешә башлады. Минем бавырым түгел инде, Булат. Булат, майонез бирәм. Майонез кирәк сиңа. Сиңа майонез, синекне сәшибез. Зилфия, тукта, ирек. Тукта, менә ирек безгә рәхәтләнеп үзенең комфорткасын биреп торды. Үзенең табасында бирде. Рәхмәт җавсын ирек. Буларны берләштерәбез, дуслаштырабыз, катыштырабыз. Монда аерым пешердек, хәзер суган белән кичерне кыздырдык. Бавыр белән бергә күп майда кыздырдык без аны, бик күп майда. Менә монда хәзер мин әз генә су салдым. Әйе. Әз генә шулай итеп матур итеп суда пешерде. Серләрен шишен диямыз. Тәмле булган. Шишем. Ирек, рәхмәт, комфорт өчен савыт сабаны сижуасы, яме? Яра сөйләштек. Асыл без инде сөйләштек бу инде хәзер. Не обсуждается диген. Сиңа нәрсә кирәк? Миңа майонез. Майонез бу салатның. Булды, майонез була. Бик тәмле була бу Зульфия. Пешеп кенә чыксын берүк. Рәхмәт. Без моны ишәтәбез, Зульфия, хәзер бу бавырны инде. Без бу бавырны хәзер ит тарткычыннан чыгарабыз була. Сезнең өйдә нинди тарткыч мондыймы? Электрмы? Электр. Мондый да бар. Тәлгать дип атала торган ит тарткыч. Слушай, Булат, беләсең, менә бу кул белән тарта торган бик әйбәт. Ансат, аны жуу да рәхәт. Тиз генә жуып алдым. Бер менә кич белән ашарга котлет пешерсәң, Киш белән әле котлет пешерәсез менә. Көннәрендә торып ашыйбыз. Абылай, фигура Син минем күрдеңме? Ой, бу бит теге ни булган? Йомры күмәч. Кулың чистамы? Колобок, Юк, чистамсы. Менә тирәнрәк Яхшы. Менә булай дип Миңа кара. камыр бастырды. Әле Зульфия реалий миңа хәзер. Бик тәмле иттереп солянка пешерә. Хәләл колбасалардан гына, хәләл итләрдән генә. Төнге сәгать 12-дә җыелабыз Зөлфиядә, бөтенебез ашыйбыз, һәркем үз кашыгы белән килә дип, Менә дөрес әйтәсез. Белмисең, без җомга сайын җыелабыз. Алайса җомга җиткәч кунакка барабыз сезгә. Яра, сөйләштек. Зөлфия. Син менә хәзер камыр эшенә керешкәнчеме? Әйе. Рөхсәт итсәң, мин ит тарткычтан үзем чыгарырмын. Бавырыңны. Ну, бавырны дөресрәге, бавырны әйтәм, яме? Мин сиңа шундый рәхмәтле булырмын. Рәхмәт. Син карашын чыгар әле миңа ит тарткычтан бавыр. Артистлар, киттек. Ирек, син нәрсә эшлисең? Минем әзер, хәзер табага салам да кыймакларны пешерә башладым. Таба кызды булган. Күреп торасың, матур табалар, Ал суд истә, кызыл истә, кара зәңгәр, ак, булар. Кукмара табалары түгелме ул? Кукмара табалары. Кукмараныкымы? Алла, минем бит өйдә кәчтүрүлем бар кукмара кәчтүрүле. Шул хәтле әйбәт. Без дә пешерәбез алар белән. Инде аңлавыгызча, тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара Металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Кукмара, ерагаймасын ара, сагынырсың сарга йырсың, шитегәргә китеп. Тагын эш таба. Әй, рәхмәт. Булды. Ирек, ничек кыймаклар? Тырышабыз әйләндергә.
Була бит, буа карайлы, бу булганга ашаган бит. Менә. Тур. Күстия. Күстидерме? Күстия. Бисмилlah. Карыйм әле, Булдырам нәрсә икән, була? шунап та. Җаныкаем. Тырышам, Зөлфия. Гечешә кирәк. Гөлчәчәк йөзеңә кызыллык китерми бердә, малай. Тырыша, ирең, тырыша. Менә дигән. Я, сез бит безнең артистлар, актерлар, сезнең бар бит инде сәхнә Теле. теле дигән әйе, бу инде сценический речь, эме бар бит дикция өстендә эш. Син нигә алма кыздырасың ала? Мин алма кыздырам. Ә? Бу тагын бер сер мәллә. Алмагачлары. Әйе, нинди алымнар кулланасыз дикция өстендә эшләгәндә? Карамалның карамалына шуна карамаларга биргән идем. Карамаладым икән, карамалай, карамаламадым икән, карамалай, карамаласа, карап кайт, карамаламаса, алып кайт. Үзем карамалармын. Тик кенә торганда капланды томанга бар хава, кар оча, кар себерлә, кар котырна һәм кар ява. Сезнең үгезегез үзегезнеке, безнең үгезебез үзебезнеке, үгезебезнеке. Үзегез үзегезнең үгезегезнең һәм үзебезнең үгезебезнең сындыргансыз да үзебездән күрәсез, без үзегездән дә күрмибез, үзебездән дә күрмибез. Үгезегездән күрәбез. Әстәгъфирулlah. Сәясәт үгез турында. Үгезне кем белмим. Үгезнекен юкмы? Юк. Карамалны әйттеңме әле син? Әйтте. Әйдә бергә әйтәбез. Әйдә бергә әйтәбез. Әйдә, кайсыгыз тизрәк, әйдә. Ярыш оештырабыз. Әйдә. Карамалның карамалайына шана карамаларга биргән идем. Карамаладым икән, карамалай, карамаламадым икән, карамалай, карамаласа, карап кайт, карамаламаса, алып кайт. Үзем карамалармын. Менә спектакльләрдә рольгә бик каты кирип китәсез, бар бит шундый синдром дәреме, сәхнә синдромы, роль синдромы. Чыгып булмый. Анасы чыгып, күпләр әйтә, вот чыгып булмый ул рольдә. Кыру җиңел ул малай, менә шугы. Кирип китә. Бер стакан чәй içмисә, чыгып булмый инде дигән сүзләр йөри инде артистлар арасында. Утырып, уйнап кергәннән соң бер утырып иркенләп чәйләр içмисә. Булдымы шунап та тормышыгызда шундый бер авыр вакыт яисә, берәр инде шундый роль менә бик авыр бирелде яисә, шунап та ул рольгә кирип киттең дә аннан чыга алмыйча җиргән рольләр булдымы менә? Беләрегездә, ну? Булат бер җидди нотага күчегән шаярышты диме? Менә без яшь безнең студент диплом спектакле булды диме? Гарси Лорка буенча канлату дигән спектакль миңа анда ана роле бирделәр. Ул бик карт хатын, чәчләренә шал кергән, ирен югалткан, малайларын бик куркыныч, конечно, куркыныч роль. Мин андый рольгә хәзер мин андый роль уйнарга теләмәс идем. Ул вакытта нәкъ менә минем энемнең мәрхүм үлгән чаклары шул рольгә туры килде дәйме. Менә мин анда шул хәтле кирип киттем ул рольгә. Әйе. Менә кара кайгыга баткан кебек йөрдем. Ул шундый куркыныч хәл ул. Менә шуңа күрә. Аның әсәре дә шундый. Әсәре дә шундый авыр аның. Трагедия. Аны күрсәттеләр инде нидән телевизордан да. Матур була була. Шуңа күрә әйбәт күңелле рольләр уйнарга насыйп булсын. Ахыры әйбәт булсын. Ахыры хәерле булсын. Мин ул спектакльдә Зөлфияның малаен уйнадым. Әйе. Шуннакмы сине шул хәтле картайттылармы ул вакытта? Миңа 23 яшь идеме. Хәзер менә Ләйсән, безнең Ләйсәнебез, Ләйләнең Ләйсәне. Ул спектакльне ул ничектер караган булган. Ә без инде ничә ел эшләп, бергә эшләп йөрдек. Тамашачы. Тамашачы буларак. Ул аны миндә танымаган булган. Аннары берничә ел элек, берничә ел эшләгәч кенә узгач Зөләйлә белән эшләп йөрдек. Ул мине белә. Ул әйтә. Мин нәрсәдер спектакль турында сүз китте дә, Зөлфия син мәллә ул. Мин әйтәм, мин идем бит ул. Мин идем бит ул. Шундый карт, шундый ни кайгыга баткан испан хатыны. Әлеме? Так, пирожки ясарга кирәк. Булат, рольләр турында сүз киткәч, Пермгә Барда районына барып, бер фильм төшердек, Югалту дип атала. Кино инде. Кино, кино. Аның белән фестивальдә дә катнаштык. Шул киноны төшергәндә төнге 12ләрдә төшердек. Урамда 38 градус салкын иде, әйеме? Баба. Шунда мунчадан чыгып карга сикерәдек шул салкында. Менә шундый Авыр моментлар мизгелләрдә булды. Бу образга керү булдымы инде? Бәкегә Чыгу булдымы бу образга? Бәкегә чуммады карга. Карга. Мунчадан чыгып карга сикерәдек. Образдан шулай чыга, аңладык менә. Бәкегә сикерде. Шул хәтле чыгу авыр булган, хәтта бәкегә Эй, карга чыгып сикердек. 38 градус салкын. Ә сезнең менә ул гомән кинода уйнау, театрда уйнау бер бит сәхнәдә. Кинода уйнау ул бит инде бөтенләй башка дөнья. Кайсысы авыррак, кайсы аны хәзер дә өйрәнеп бетереп булмый. Мин аны үземне кинодан карыйм да әйтәм, мин бер дә кинода эшли белмим икән дип шундый фикергә киләм. Тәнкыйть күзлегеннән карыйсың диyorsun. Театр сәхнәсендә миңа җиңелрәк, күпкә җиңелрәк. Әйтимме нигә? Әйтәле нигә? Чөнки кино сәнгате Зөлфия әйткәнчә бик авыр сәнгать, аңа өйрәнеп бетерелә. Аңа аерым өйрәнәләр бит Мәскәүдә, аерым өйрәнәләр. Киноның бер минусы бар. Чөнки кинода төшкәчтән аны экранга чыккачтан бер ишектә үзгәртеп булмый бу. Сәхнәдә син үзеңнең кимчелекләреңне тагын да зурайтып, ролеңне тагын да үстерү өстендә эшләргә
Сен бит вакытың бар шулай бит. Спектакльдан Шуңа күрә спектакльгә. син образыңны зурайтырга, һәр спектакльдән ие Старасын. импровизировать итәргә, шуңа күрә менә шундый минуслары бар киноның. Кино караганда тамашачылар бу сүзләрне онытмагыз. Зөлфия, Әу. син нисәгәдер ананас кыздырдым, өстенә алма кыздырып салдым. Соң бит булат. Хәзер суган Бүтән да белән бирелгән мондый, продуктларны кулланырга куштыгыз. Шуңа Әйе, күрә шул. мин инде әйтәм, кыздырып алыйм монсын, тузлап Син кайчан җибәрәм. безгә пирожкиларны пешерә Ясим, башлыйсың? ясим. Вакыт бара бит. Роль Нигә тәмле. әйтмисең син Вакыт аны? бетте бит инде син. Бетмәде. Тукта. Вакытым. Менә хәзер ясим. Мин ашый Әйдә, башладым. без инде ашыйк инде без аны. Тукта әле. Духовканы кабыз әле, Син кул духовканы. белән генә моны Шулай. Булат. Камыр әйберне эшләгәндә иң Сире, мөһиме сире. кулдан килгән уңай энергия. Аны беләсеңдер инде. Әйе. Шуңа күрә камыр ярата, озак итеп басуны. Басканда матур итеп бер бисмиллахны әйтеп торуңмы? Бер элекке безнең әбиләр әзгенә җырлап та торганнар, минем әби җырлый иде. Шуңа син Борын астына җырладың. гына әзгенә, борын астына. Шуңа күрә менә монда кул белән эшләү иң мөһим. Монда уңай энергия сиңә. Яхшы, син гадәттә ничә градуста пешерәсең инде? Куй 150-гә. 100 юк, 150 аз безнең өчен. Азмын әйдә. Зәйек. Күпмегә? Үзегез ничек пешерәсез соң? Без башта җылытабыз аны 200-да. Син устары биткәнсең Булат. Әйе. Аннан соң менә син әйткәнчә 150-гә турны 170-гә төшерә алабыз. Булат безнең шеф-повар. Балалар дип әйтәбез, әйме? Әйе. 3 бала өчен бит бездә шундый федераль программа. 2 бала өчен бирәләр анда. Ана капиталы эләктеме лансы? Әлбәттә. Әйе, 3нче бала өчен бирәләр. Җир. Алдыгызмы соң? Алды. Алды. Чын. Хәтта миңа да Сиңа бирделәр да Булат. бирделәрме? Әйе. Чөнки менә 3нче бала опекунда булган бала, ул да санала икән 3нче бала дип. Менә бит. Без ала бирса, йортлар тезеп, матур итеп, зур итеп, Анда да күрше кунакка буласың. йөрешеп Алла ала бирсә. бирса. Кайда алдым? Лайш районы Сакури дигән авылдан. Ничә сотый? 6 суты. О, бик күп икән. Җитә Алла бирсә. Әле берәр нинди нәрсә мунча салып куйдыммы теге? Юк, әле быел гына алдык бит. Әле ул Былтыр бирделәр алдык, былтыр. генә. Тоз болот әле юк. Юк, әле юк. Менә Алла бирсә була инде быел. Планда бар. Бар, саулык булсын. Калганы барысы да була Алла Кинәр бирсә. сызганып, димәк быелны Алла бирсә, мунча кирергә. Ала бирса. ала бирса. Рәхим итәсез. Яхшы, синең әлеге җире? Сакуридан дип өметләнеп утырабыз инде. Бәлкем Чөнки әйбәт күрше ул туганыңнан да яхшырак. Бәйге башта бит теге йорт салганчы күршеңне сайла диләр. Шулай бит. Әлбәттә. Әйе. Бик дөрес мәкаль. Әйдәгез тагын кинога әйләнеп кайтыйк. Бирәсе сораулар бар иде сезгә. Тыңлыйбыз. Менә ул кинода сезне халык күрә бөтенләй башка образ, башка амплуада, әйме. Каядыр уңай рольләр бар, каядыр тискәре. Менә Айгөл Бариева белән уйнадыгыз. Бишаракай киносы. Бишаракай. Әйе, анда инде син бик уңай роль, хатының Айгөл Бариева шундый тискәре рольне уйнады ки. Булат, Шуннан мин соң нәрсә әйтергә телим? Бөтен Менә халык уханы дип. дөрес сүз әйтәсең Дөрес син. ме? Әйе. Халыкның бит фикере үзгәрә, сезгә карата менә. Менә шул минем тормышта да. уңай рольдә уйнаганым бар име? Әйе. Былтыр инде мин нидә кинода төштем тискәре роль белән. Так. Уңай рольне уйнаганда, беләсеңме, СМС-та килә шалтыратулар да була. молодец. Хәтта күршкәч нитәләр, кызганалар. Сине кызгандым, шундый әйбәт уйный, кочаклыйлар, таныйлар. Ә бу тискәре рольдән соң Кем шалтыратмыйды? бәлки мин аны әйбәт үк уйнап та бетермәгән. Может, начар уйнаган. Шуңа әйтмәгәннәр. Ну факт, что Сине ничек кызгандылар? Зөлфия дөрес әйтә инде, әгәр дә тискәре рольдән халык безнең уңай образларны күбрәк ярата бит инде. Сүз дә юк. Әлбәттә, Айгөлнең образы андый булгачтан, андый образларны уйнау бит әле ул ансат кына да түгел. Халык бит аннары. ләкин профессионал актер өчен инде әлбәттә уңаймы бу тискәреме дип уйланып торырга безнең Хакыбыз Хакыбыз юк. Безгә хакыбыз юк. биргәндә без Булат бик шатланып, сөенеп кенә Роль эшлибез. булганда рәхәт. Әле менә шунысын да әйтеп китәсе килә, ничә ел, 15 ел буе артист булып эшләп, минем үземнең хәләл җәфетем Гөлчәчәк белән, тормыш чәчәгем белән, әле бергә фильмга икебез бергә Уйнаганыгыз. мәхәббәт аңлатып уйнаган юк ие. Нишләп? Юк ие. Менә быел яңа фильмда безнең яңа ел алдыннан гына 5 сериялы фильм чыкты. Алла Шулай бит бирсә. безнең Зөлфия. Әйе. Шул фильмда без үземнең тормыш чәчәгем Гөлчәчәк белән Бик бергәләшеп әйбәт мәхәббәт уйнады. аңлатышып, шул фильмда шулай әйттереп. Балалар ничек, менә сезнең балаларыгыз киноны карап нәрсәдер әйткәлидерме? Балалар әйтәләр, образ булган. Эй, мондай сез ничектер бик ышандырып уйнамыйсың. Юк, андый тәнкыйтьләр була әлбәттә, но алар яхшы яктан гына тәнкыйтьләр.
Балалар ягы. Ие, әгәр дә аларга образ була икән, балалар үзләре дә уйныйлар, аларны да кертеп җибәрә. Аларында. Сүзегезне бүлдерим әле, егетләр. Бүлдер әле. Булат, мин сиңа берәр өйрәтәсем килә. Күрәсеңме син моны? Килә әле. Әйдә. Менә шулай итеп бергә өйрәтимме? Әйдә. Менә кара. Ике бармагыңны менә болай тотасың. Зур бармак һәм шушы бармак, име? Менә болай итеп аралаштырып барасың бер-берсенә. Истә калдымы? Истә калды, Менә әйдә. кара, менә монысын ал, онга бармагыңны тотып чыгар. Так. Әйдә, менә кара. Мине дә өйрәтәләр монда рәхәт. Кара, кара. Менә һәм Син берсен алсаң, мин берсен алам. Менә кара. 1 2 3 4 1 2 3 4. Шер, син мине кара хәзер. Кая кара? 2 3 4. Булат. Ташлама бармагыңны. Мосын ташламаса Орасы кирәк. күп, орасы күп булды. Арасы күп булды. О, шага митинде әзгенә. Нәрсәдер бар монда, молодец. Сәләтең бар. Менә булай. Менә булай. Дизип бара кирәк, иеп бара кирәк. Бармак очыннан гына тотсаң, ул шундый. Бир аңсы миңа калдыр, миңа калдыр. Вак кына матур гына була. Бармак өчен синең минем бармак зуррактыр, синеке караганда бәлки. Бәлки шуңа шулайдыр ала. Ярар, булары миңа булар, яме? Булар мине ашармы? Билгеләп куй. Менә. Менә бит монсы. Ой, Булат бир әле. Yok, mısır dersin ya, mısır da minike. Mısır da minike. Min çünkü içine aşarıga niyet Sen yaptıram basqıştan bunu. minген kebek barasın. Mınsı yarar mısına kustiyecekten artık maktap taşlar. Ezgine özgür. Yaramın şol artık maktap taşla. İreknin kıymakları indi. Bu da barası benim da. işte. Sen kurdun mu? Neçe minutta pişer? Dukluqqa 15 minut. 15 minut kütəbiz. 15 minut. Sabırıyız, 15 minut May, sabırıyız. Əlbəttə. Ну, vakit boyunca ireksin, Allah diye. Tağzalı, toxtağız. Əli bigdəli. Verip duralım mayını verip duralım. May, mən. Nə Zülfiyə? Миңа май керек. Tutma kerek. Күп салма. Менә шул җиткән. Хәзер миңа бер күкәй бармы күкәйегез? Бар. Күкәйегез бармы? Аның белән нишесен тагын? Аның белән нишесен ачыласың? Табаны майлап җибәрергә иде. Майларга бар бит менә аның бит бар. Нәрсә бит аны? Мин үзем майлыйм. Сөйләштек, сиңа Тәлгат ярдәм итәмсең үзе? Тәлгатмы? Ничә ишеттек. Ярдәм итә. Сөйләле Тәлгатны. Итә. Сине сөйләде һаман Савыт-Сабада җуган булар. Зөлфия гастрольләрдә булганда, Әйе. Зөлфия кайтырга дип шундый тәмле әйберләргә хәтле пешереп куя. Шулай булат чынлап әйтәм. Әйе, нишләп алдымы ни? Алдаламыйм. Нәрсә? Шынап та ана бит әле иреңнең Нәрсә пешергән янә Тәлгатның юлы? Син бит Нәрсә пешерде? Пицца заказ айтып китеп кайтартып куйганы. әйе Юк. Юк, Тәлгат пешерә, чынлап та пешерә. Пешерә бит Зөлфия. Зөлфия нишләп дөрдә? Иргә пешерүләр не обязательно җанагать. Ир Иреш эшләсә. ауlandың әллә? Иреш аугыланмадым. Мин аңа үзем пешереп ашатам. Юк, гастрольдә киткәндә менә кем? Шынап. Гастрольгә озакка китмибез без булат. Әни килә, кайнанам, Фәридә ханым, Ярдәм итәләр. Тәлгат миңа әнисе Нурлатхан килә. Так. Шул. Тәлгат үзе ул эшли инде без беләбез. Бик яхшы ут куючы буларак. Әйе беләбез без аны. Галәмәт. Чит ил теле белән әйтсәң, лайтмастер. Алла әйтмәс. Лайтмастер. Андыйлар Казанда сирәк. Сирәк. Анда Казанда юк алар бүтән. Берәү генә. Минем ирем һәм беттәйме шуна бу. Берәү генә. Нәрсәгә Һәр йөрисең? күкәй белән майлыйбыз. Өстенме? Майыгыз эс. Май биреп тора әле безнең Май бит, бар бит. Кирәк миңа. Син шул хәтле күп май сарыф иткәнгә без бит гаепле түгел. Мин шулай бит. Син Минеке күкәйсенә түгел салдың. бит. Үземнеке түгел. Так. Һәм форманы җибәрәбез. Бәлки монда ни белән булгатырга. Юк. Юкмы? Мин монда берне күргән бар, шәңгә өстенә генә шәттер буяганнары. Шәңгә. Алмашсың бу. Бармы сәйе? Син алмадан нәрсә? Кара зәре нәрсә эшли? Бөтен берендә кулланырга дигәч, бу кыймакларның кырыена тезеп куйган помидор, кыяр. Ә нишләп итне һәр вакыт ашарак шалар яшелчәләр, шулай бит? Әйе. Менә бер кыймак каптың, бер кыймак кыймак, бер кыймак помидор. Алма. Юк, алманы Күчтәнәс. Иңә кайтырсың. Гөлчәчәккә. Күршәчәккә. Әйе. Я? Бетәме инде безнең бу? Ашыгып эшләргә Иң яратмый. беренче камыр ризыгын ничә яшьтә пешергәннәр шулай? Мине барысына да әби өйрәтте. Менә камыр ризыгыннан башлап, тегүгә, бәйләмнәргә, Син әле Әйттеме? бәйлидә беләсең моны? хәтта менә татар телен онытмаска да өйрәтте. Мин бит шәһәр кызы буларак, минең гел шаккаталар. Ничек син телен, ничек сөйләшәсең бит? Авыл кызы түгел бит син, шәһәр кызы. Ә безнең ул заманада 80нче еллар татар теле юк иде, мәктәптә дә юк иде ул урам. Хәтта урамда татарча сөйләшергә Сөйләшмиләр. оялалар иде. Оялалар иде. Оялалар Үзеңнең иде. татар булуыңнан ояла идең хәтта. Менә шундый замана иде. Ярый, авыл егете авылда үскән, әйме? Әйе. Без 93 елда килеп троллейбусларга утырып институтка барганда,
Без татарча сөйләшкәч безгә борылып карыйлар. Булай иттереп инде. Булай иттереп өстән генә сез кем дип. Аннары безнең төркемнең бер гадәте, без бөтенебез гел төркем белән җүрлек. Без татарча Гел татарча сөйләшәдек. Курыкмый. Минем бөккәнем хәзер. Духовкага Әзерлек мин ашыйммы инде хәзер? Юк. Иде. Духовкага тыгып җибәрәм дә. Бисмилlah, бисмиллahны әйтеп, матур итеп. Бисмиллахиррахманиррахим. Ай. Тек менә шунда кусам. Өскә куясың син аны. Ничек кыздыра ул сезнең астанда, өстәме? Yok, bu bizim ortağa bölüngən. Zarın iskelişində gənə pişirib zarın. Zilfiyanın pərəməşləri әлеге bükkənləri deyib aytdik, pirajkiləri bir neçə minutdan pişib çıxacaq. İndi İrik əzir bizni özünün kulinar ustalıqları bilan sıylarga barısında qoyub qararız, aşab qararız bir neçə mezgildən. Hozirga reklama. Менә дуслар килеп тә җитте, ул күптән көтелгән мизгелләр ниһаять. Әмма без Ирек белән көтеп арыганнан соң Зилфиянең дә кәннәре, пирожкилары пешеп чыкты. Һәм ул беләсезме, гел менә балалар, кешеләр турында уйлый торган кеше икәнен күптән күреп торам. Әллә каян без моны беренче партия пешеп чыкты, икенчесен кирәк тыгып та куйды. Рәхмәт ансыз. Ашатасы кешеләр күп бит монда. Ашатырга кирәк. Кайсы кызны башта ашап карыйбыз, дегустация үткәрә кирәк монда бит иң беренче. Әйдә, Булат, синнән тора инде. Син бит хуҗа Сине булган. күптән пеште шулай бит. Менә Суыны беткәндер инде. Карагыз әле, Ирек менән ничектер кыймакларын матур итеп куйган. Кырыйларга помидорлар, алмаларны ничек матур итеп Слушай, бу ясаган. кеше йөзе түгелме соң? Белмим. Борын, авыз. Күренәме? Яхшы күрме? Маңгаена тагын ике күз. Маңгайда каш ансы. Чәч. Кап карыйбыз. Әйдә. Кыяр белән айырымы? Каймагына маны баша. Каймагына маны башлай. Әлбәттә, әлбәттә. Шулай менә. Үтә тәмле. Инде дип уйлыйм. Инде ашап карыйм. Ярыймы? Ал берсен. Синеке булар. Әйдә. Каймагы белән аша. Ирекнең кыймакларын. Сөйләштек. Ничә кирәк? Тәмлеме Зульфия? Булаттан сорамыйм, Булат ашы әле. Ирек. Сүз юк монда, галәмәт. Галәмәт бу. Галәмәтнең теге ягы. Ашап туйгысыз. Рәхмәт. Салатымда кап карыйм инде. Синдә бар әле мин беренчерәк, әле мин беренчерәк. Әйдә. Йомшак. Шундый рәхәт. Мондый йомшак салат ашаган юк менә. Бараның сүзе рәхәт, җиңел, йомшак. Миңа калса бөтен нәрсәсе үз урынында. Сулы. Сусыл. Кәбестәсе пешмәгән тозы җитми. Ирек тыңлама. Шундый тәмле Ирек. Рәхмәт Зульфия. Я Зилфия. Я. Шаккаттыр әле безне. Үзеңнең кулинар шаккаттырып булыр микән Син монда сезне? 3 ризык әзерләгән, мин күреп торам берсе Күргәнегезчә, күргәнегезчә. Берсе кайнар закуска. Бу кайнар Бу салат. Ә монысы инде менә бавырдан ясалган бүккән дип әйтик инде пәрәмәш булсын. Тәмле бүккәннәр. Әйдә. Башта Иреккә дә алып бирик без. Алып бирик. Берне. Алып бирәле. Салатын да алып бирәсеңме? Әйдә, салатын да салыйк кырыена. Кырыена салыйк. Иреккә дибеме? Бу нишәпсең син монда аңлама бик зур кисәкләр белән турагансың. Булат, Бу салатның исеме ничексең, моның исеме ничек? Бу салатның Рәхмәт бу. исеме Мөгҗиза. Мөгҗиза, әйе, мин Мөгҗиза. күреп торам шуны, монысы да Иреккә салып бирә. Әйдә, бу кайнар закуска моны бавыр белән бергә салырга кирәк. Беренче Шулай. кисәк бавыр һәм Кушыңны сыйласың ананас башта. белән- Монда алып баручылар бетмәс Туктат. Анасында кызыл Менә бит, бит, рәхмәт. Так, алып баручы шуннан алса ярмы? Шуннан гына алса ярый. Иң беренче кайнар закусканы кап карыйсыз. Кап карагыз әле. Син моны бик каты кыздырдың. Бавыр бераз гына, ананас һәм алма. Шулар өстенә Әйе. суган да кыздырып салдым. Генә суганда бар. Соң бит инде кулланырга кирәк бөтен биргән продукт. Зульфия һәр вакытта аша. Бөтен әйберләрен бик уңган, бик тәмле. Эй, рәхмәт егетләр. Шулай дигән булыгыз инде Күрше мактагыз. сайры, я. Әле Мин бит башта тагын. маңа бик скептик күзлек белән караган идем, бу шуната тәмле бер икән. Нәрсә килеп чыгар икән дип, я? Бик Менә тәмле. аның ананасы консерва Бөтен тәмле. банкасына булмаса тагын да тәмлерәк свежий ананас Шулай булса иде. Иде эшләсәк. Чын ананас булса дисәм. Әйе. Зульфия, искиткәч. Салатыңны күрәм әле беккәнгә алыйк әле. Бүккәнне каймакка манып ашарга кирәк. Шулаймы? Әйе. Күбрәк манырга кирәкме? Шуннан гына мансам ярыймы? Ярый. Так, мин аерып салам. Зульфияның пәрәмәче. Так, сатырына күбрәк манырга маны. Булат. Галәмәт.
Телеңне йотарлык. Үземә дә ошады хәтта. Зülfiye үзüne suyuna. Менә. Senin smetan var mı? Özüne smetan var. Dostlar, iskitkeş, yumuşak, hamuru da, işi de. Ашыйга иде. Ya dostlar, şunu bilen bizning təmli kirəşimizdə hozir natija chiqarib vaqt kelib jetdi. Ya irik, ya Zülfiye ikisining birisi jengəcək. Men də vaqtda bergan edim. Vaqt bo'yicha, tezlik bo'yicha albatta bizning irik bunda liderlikqa ketdi. Lekin endi irik ruxsati bilan, shulay deb, yo'q, irik sening bik yaxshi, men u salat da menga esga tushadi. Qiymoq da, hattoki men shunday yumshoq təmli bularni motor chiqqansa hali barisi da qo'llansın deb shulay. Шулай. Zülfiye'ninki qatlı olarak buldu. Şuna biraz vaqtni ko'proq oldi deb aytdingda biz. Uzoq matashdim, Ey, uzoq biraz matashdim. uzoq Дөресен matashdi. әйтегез. Дөресен әйтәм, салат та я куйган, салаты менә бик җиңел, көн сайын кирәк витаминлы Бу салат. салатны көн сайын ашарга кирәк. Мин аны мондый салатны көн сайын ашыйм. Шулаймы? Шуңа күрә мин син шундый Һәм инде бавыр менә шулай итеп бавыр белән кайнар бер кабымлык ясап өлгергәч, ансы белән ансы сине коткарды дип әйтик. Һәм әлбәттә һичшиксез монда инде берничә бишле плюс белән куярга кирәк. Синең әлеге биккәннәреңә дип әйтик инде без бу пирожкиларга. Шуңа күрә Зülfiye әгәр дә вакытны исәпкә алмаса, Ансын алмыйбыз. Зülfiye'гә бирек инде Әлбәттә. Бу син шулай ук Эй, безне бик егетләр. каты шапкаттырды. Әле бит мин Булат, минем бәхетем беләсезме нәрсәдән? Минем бәхетем янымда ике джентльмен әйбәт егет булудан. Алар миңа башлык бирделәр. Шуңа күрә кулларыңнан син бик тәмле булды. Икегезгә дә зур рәхмәт безнең тапшыруга килгән өчен. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кара Металл Савыт Саба заводыннан менә сезгә шул истәлекле бүләкләр. Тагын бер тапкыр җырласаң, тагын 5 таба эстәп Нәрсә? Син Зульфия өстәп кенә торалар ха. Нәрсә? О. Ирек, зур рәхмәт. Шулай ук якыннарыгызны сөендерәсез. Беребезгә күршегә килеп, Бик зур рәхмәт. сыйлап, әлеге табалардан нәрсәдер әзерләп, хәстәрләп, бүген үк өйгә кайтып менә пешереп ясап карый аласыз. Сөйләштекме? Сөйләштек. Инде безнең халыкта теге тамашачыда сораулар да туа, кайда күрергә була, нинди спектакльләрдә уйныйсыз, кыскача гына менә. Зülfiye, сине кайсы спектакльләрдә Тинчурин театрында күрәбез без? Без Казан тамашачысының кунакларны барысында Тинчурин театрында көтеп калабыз һәм инде минем үземнең спектакльләрем берсе трагедия, берсе комедия Әйдә. дигәндән ике капма каршы үземә Так. бик ошый. Берсе Әти бала Гөлүзә булса, икенчесе Төн яна учакта. Ирек әйт үземнәренеке. Бик мактадылар, киләбез Алла дип. Мин дә шулай ук Зульфия әйткәнчә үзебезнең тамашачыларыбызны, үзебезнең театрыбызда көтеп калам. Юнус Аминовның Өти бала Гөлүзәдә. Синдә бар анда. Бергә. Әйе, миндә бар. Так. Хәй Вахитның туй алдыннан Исламия Мәхмүтованың Мәхәббәт чишмәсе, Исламия Мәхмүтованың күрәсем килгән иде. Күрдеңме? Һәм башкалар рәхим итегез, сезне көтеп калабыз. Рольләре күбрәк. Һәр вакытта да. Һәм инде Зөләйләне дә онытма. Әйе, безнең Әйе, Зульфия әйе. җырлый. Инде киләчәктә сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Тагын бер кат зур рәхмәт теләгегез өчен. Әле сезнең йолдызлы мизгелләрегез алда булсын, гаиләгезгә исәнлек, иминлек, бергә матур гомер кичерергә ясын. Сез дә кадерле тамашачылар, безнең тәмле көрәшне күзәтегез, тәмле ашыйк, тәмле яшик.